Benim балаларга кол күтәргәнем дә, кайыш белән дә сукканым юк. Алар мине үзенең күз карашымнан аңлыйлар. Әти белән әни безне сугып үстергәннәр. Ну, миндән әсрәк балаларга ләккәли. Алысын үстергәндә, стенада кайыш иленеп тора иде. Күрсәтеп кенә алайдык, шуннан бер заман ул кайыш юкка чыкты. Эзли торгачтан ижеш торганда матрас астыннан табып алдык. Кайыш белән эләктермәй дә куркта гына идек. Хәзер инде лысы зур үсте, кайчак менеп төшәсе килә, буем җитми. Без ике малай тәрбияләп үстерәбез. Алар икесе дә бик шук һәм шаян. Шуңа күрә ике малайны тыңлату өчен кайвакыт кайыш та кулланырга туры килә. Гомумән кул күтәрү ул көчсезлек бернең дәлиле булып тора. Шуңа күрә балага инде кул күтәрүгә кадәр эш барып җитте икән, син бер нәрсә эшләмәгән дигән сүз. Шуңа күрә ул бала кичкенәдән үрнәк күреп, сүз ишетеп, тәрбия сүз ишетеп яшәсә, әлбәттә кул күтәрергә җитми һәм бу синең эшсезлегеңнең бер нәтиҗәсе булып тора. Балага һәрвакытта аңлатып, үз-үзеңне ничек тотуыңны күрсәтеп, сөйләшергә кирәк дип уйлыйм. Шумакка басырып куям да, 1 минутта басырып тормыйм. Бер 10 секунд басырып торам да, кызларым, сез мине аңладыгызмы, балалар? Аңладык, бабай. Бетте. Үпкәләмиләр дә һәм башка шул әшәклекне эшләмиләр дә. Балаларга кул күтәрмим. Чөнки кул күтәрүне мин үземчә уйлыйм дөрес түгел дип. Балаларны кул күтәреп кенә тәрбияләп булмый. Аларны сөйләшеп, серләшеп, аларның фикерләрен аңлап, шулай тәрбияләргә кирәк дип уйлыйм мин үземчә.